Исәнмесез, ТМТV каналын яратып караучы кадерле дусларыбыз. Сезнең экраннарда иң шәп һәм бары тик йолдызлы составтан торган музыкаль биеклек тапшыруы һәм аның алып баручысы мин, Ранил Нуриев. Тышта кыш, салкын бураннар һәм бозлавык безне резидентлар өчен спорт белән шөгыльләнүгә комачаулыймы? Гомумән, алар спорт белән шөгыльләнәләрме? Бүген шуның хакта. Тапшыруыбызның хәзерге мизгелендә мин сезгә бу атнада кем хит-парадтан төшеп кала икәнен игълан итәргә тиеш. Кызганычка каршы, бүген без Хәния Фәрхи белән саубуллашырга мәҗбүр. Хәния ханым хит-парадта бик озак безне үзенең иҗаты белән куандырып торды. Ләкин музыкаль биеклекнең кагыйдәләре шундый. Хәния ханымга алкышлар дуслар. Сизмидә калганмын үскәннең балаларның бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Баламның балаларын насип булды күрергә, бишекләрдә тибрәтергә, иркәләргә сөяргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Дуслар, тапшыруыбызның премьерасы һәм бүген безнең хит-парадка Рәсим Низамов аяк баса. Җырчының чаңгыда тимер аякта шуырга вакыты җитми, ә менә яраткан спорт төре волейбол өчен ул гел вакыт таба. Атнасына 2 тапкыр шушы уен төре белән шөгыльләнә ул. Рәсим Низамов яратып кавышканнар җыры белән музыкаль биеклектә каршы алабыз. Үзіліп яратканнар, күп барсыңлап табышканнар. Тик бәхетле бу дөньяда яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йорттагына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр яше туласыр. Яратып яшәсәң дөнья матуррак барыбер. Мәхәббәтле йорттагына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәү рәхәт була.
Яратудан гына җиргә бәхетле бала туар. Сакласын Ходай канатны, кайырыр ялгышлардан. Мәңге бергә яшәсеннәр, яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Бәхетле бала туа. Үткән атнаның премьерасы Ландыш Нигъмәтҗанова хит-парадтагы юлын югары баскычтан башламады. Беренче көрәш атнасында ул 9-нчы гына баскычны яулый. Ләкин бу борчылу өчен сәбәп түгел. Бу нибары Ландышның яулыйсы урыннары киләчәктә дигәнне аңлата. Спорт темасына килгәндә, соңгы арада гүзәл җырчыбызның физик күнегүләргә вакыты җитми. Ләкин аңа бу кирәкми дә. 3 ана әнисе булуына карамастан, Ландыш бик яхшы физик формада. Каршы алыгыз, дуслар, бик ләмине күңелнә җыры белән Ландыш Нигъмәтҗанова. Bulayım deyip izlelik Qalır idim min senin Күңелеңдә бикләнеп Бикләнеп бикләп қой Күңелең түрләренә Берәр истәлек булармы Сағынып сөйләреңә
Латыповлар гаиләсе бик актив, уникаль кышкы спорт төре белән шөгыльләнә. Ул да булса кар көрәү. Бу спорт төре белән шөгыльләнүчеләр беләдер. Ул физик күнегү дә, файда да китерә. Җаным җырын башкаручы гаилә бүгенге тапшыруда 8нче позицияне яулый. Музыкаль бейеклек хит-парадының чираттагы резиденты Әлфинә Әзгамова бөтенләй спорт белән кызыксынмый. Җырчының сүзе буенча, һәр кеше ни белән шөгыльләнергә икәнен үзе сайлый. Ләкин Әлфинә ханым өчен спорт кызыксыну уятмый. Әлфинә Әзгамова 7нче урын.
башым, шатлыгым, куанышым, йөрәгемнән сиңа язган җырларым, юанышым. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Синеме тормышымның фәрештәм яшәешем, Ходай сакласын үзеңне, кадерле якын кешем. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда, сайратып аларымда. Киләсе резидентыбыз Илназ Бах бар күңеле белән чаңгыда шуырга ярата. Әмма соңгы арада яраткан шөгыленә вакытын җиткерә алмый. Ләкин кыш узганчы җырчы гаиләсе белән саф һавага, табигать кочагына чыгарга теләвен белдерде. Каршы алыгыз, дуслар, бер күрешү үзе бер гомер җыры белән Илназ Бах. Яқты дүниялардан туймасақ та, қабат туып болмый яңадан. Кеше бір қат туа, бір қат яши, тик бір қабат китә дүниядан. Киләчәкне алдан біліп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Ышмах булулары дөрестер ул, бер киткәннәр кире кайтмыйлар. Ни хәл дип барып сорап булмый, үзләре дә кайтып әйтмиләр. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Kimdir
Ишенен кулак каптым. Bütün нәрседен bir нәрсе қалмады. Рахмет директорыбызға шул кішейтті де шушындығы қойып мейлі. Урамда қалдырмады рахмет. Ағайынлерге де көп керек қазір. Біреуге кіші керек түгіл өзінің семьясы өзіне жеткен. Күпме яшәсәк тә гомерләрне никтер язып булмый яңадан. Язмышлар бит безнең маңгайларга, әнкәй сөте белән язылган. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, bir күрешу үзе bir гомер. Bir күрешу үзе bir гомер. Илназ Бах шаңғы яратса, Ринат Рахматуллин хоккейның фанаты. Бала шақтан ук тимер аяклар киеп, шугалакта хоккей уйнаучы җырчы әле дә бу спорт түренең тугры җанатары. Үзенең яраткан командасында сер итеп калдырмады. Ул әлбәттә Ак Барс. Ринат хоккейга карата мәхәббәтен оныкларында да тәрбияли. Алар бергә төрле хоккей уеннарын карарга йөриләр. Бу атнада җырчы 5нче урынны яулый. Кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган, кемгәдер биргән барында матурын, рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен, нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә, яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлыйк шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми,
Şuna küngel yarısıyla Birsen birinde ömürünü Gürletip yaşasınlar Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Bilir idin barında Lakin ul yazılgan indi Әниlerinin karnında Gümür kıska birilgendi Bir kayşan kaygırmağız Yakınlarının kadrini bilip Dostlardan ayrılmağız Nigesin tırmış nigesin Yigiz tügel varsına Kışı bir yaşami Kuna küngel yarısıyla Birsen birinde ömürünü Gürletip yaşasınlar Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Yer yüzü bulsun bir bütün Biz tuğanlar desinler Өткен атнадағыны 3-ші орынны яулаушы Ирке bu атнада біраз ғана позицияларын берішті, һәм 4-ші басқышқа түшті. Мұның үшін бірді көңіл түшінкілігіне берілерге керек түгіл. Есігізге түшірем, хит-парадқа аяқ басқаннан берлі жыршы лидерлар арасында. Һәм бүгінгі берішу ұлттын алыр үшін генә вақыт. Шулайық Ирке әліге біздің хит-парадның рекордсмені. Ол 3 айдан артық біздің тапшыруның резиденті болып тұра. Biz Иркәне хит-парадның нәтижелері бойынша түзілген апрель айында узачак TMTV каналының премиясында күрәбезме юкмы, әлегә билгесез. Бір әйберне генә түгел әйтә алам. Хәзер сезнең экраннарда Иркә җырлаячак. Матурларга кызыкмагыз, таянығыз акылларга. Алдынмагыз, алмаштырып кимешләрне алтыннарга. Кимешләрне алтыннарга. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң.
Нәфкать Нигъматуллин бильярд уйнарга ярата. Яшь чагында көрәш, гер күтәрү кебек спорт төрләре белән мавыкса, хәзер алар белән шөгыльләнми. Вакыты булганда чаңгы шуа һәм әйтеп узганча бильярд уйный. Күзләрен сирин төсле җырын башкаручы уникаль тавыш иясе бүген 3нче урында. Seylenip kıyıla kuk yüzünün yaşıday Yıldız yıldız kugün yılar Kuzlarını yaşırma Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday hisler Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Kuzların şunday hisler Gözlerinde kuk sirinler Gözlerinde kuk tısı Sirin tısı sirin ise Yazlarda yaşlık hissi Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tısı Kuka parayımın sina parayımın Gözlerin şunday hisler Sağınsan gözlerini zəngər kukka qararımın Kuk sirinday gündagına qararşanı tabarımın Sırlarımını söylerdim Kuk sirin kuklar tüsü Kukka qarayımın sina qarayımın Gözlerin şunday hisler Sırlarımını söylerdim Kuk sirin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Gözlerin şunday hisler Sırlarımını söylerdim Kuk sirin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Gözlerin şunday hisler Sırlarımını söylerdim Kuk sirin kuklar tüsü Kuka parayımın sina parayımın Gözlerin şunday hisler Gözlerin sirin tüsü Келесі резидент нишенче атна инде лидерлік позицияларын бір дә бирешми. Шулдыр инде халық мәхәббәте. Күп сүзләр кирәкми. Бу атнада біраз гына бирешеп, икенче урынны яулый Илсия Бәдретдинова. Ә кем беренче урында? Булмый инде булмаган җырыннан соң, әлбәттә, белербез. Akşa yaratan, akşa beni yaratmay Küpmegene tırışsam da verdiğine de artmay Elleriyle eşlep karım kesene akşa dolmay Beni boyak yallansam da nigedir bayap olmay Olmayın de
Sabalarda dumagaş İçmezsem birer tuğanım Kazanda oturmagaş Olmayındı bulmagaş Aktanışta dumagaş İçmezsem birer abiyim Zor neşerlik bulmagaş Hop! Milyonlar bulsa minde kalganın tabır idim Kürşelerine otla salıp Mercedes alır idim Zor idip yurt salır idim Dingizge varır idim Onlar koykaş hayırga da 100 tenge salır idim Olmayındı bulmagaş Sabalarda dumagaş İçmezsem birer tuğanım Kazanda oturmagaş Olmayındı bulmagaş Aktanışta dumagaş İçmezsem birer abiyim Zor neşellik bulmagaş Ay biyip karayız Arşalarda dumagaş İçmezsem birer tuğanım Süt yumuşa bulmagaş Balmayındı bulmagaş Elmetlerde dumagaş İçmezsem birer abiyim Zor iftenlik bulmagaş Eşlep bayıp bulsa akta bular idi akşalı Küpme şigelep tartsa da kiyerge yük şalvarı Akşa deyip şabız yağalgan şıpartayıp Tarmasalar orta dedek bu ilde bulmay bayıp Balmayındı bulmagaş Sabalarda dumagaş İçmezsem birer tuğanım Kazanda oturmagaş Balmayındı bulmagaş Aktanışta dumagaş İçmezsem birer abiyim Zor neşerlik bulmagaş Bulmayındı bulmagaş Deriz jirde tulmagaş Jırlap kına bayıp bolmay Zurap zayama bulmagaş Balmayındı bulmagaş Deriz jirde tulmagaş Jırlap kına bayıp bolmay Zurap zayama bulmagaş Jırlap kına bayıp bolmay Zurap zayama bulmagaş Һәм инде атнаның лидеры, автор башкаручы Зөфәр Хәйретдинов шаңгы шуырга яратмаса да, телевизордан биатлон карарга бик ярата. Яраткан спорт төре волейбол. Һәр атна дуслары белән очрашып, волейбол уйный торган гадәте бар аның. Минем уйлавымча, спорт белән шөгыльләнү гадәтен күпләргә үзенең атналык графикына кертергә кирәк. Спорт бер кайчан да зыян китермәс. Һәм Зөфәр әфәндегә котлау сүзләрен җиткереп, тамашачыларына аның җырын тыңларга тәкъдим итәм. Беренче урын. Şişmegine bulup başlansa da Yarlarına sıymay ağım su Ağım sulu yeşil bulunlarını Taşlap gitüler yamansın Sarı güzlerin bulan su
Tanga kadar kaynar yüreklerinin Vəğdələrin tınlay ağım su Şən күңелдән vəğdələr birişkəş Ayrılılar bigərək yamansın Yaraya bara güzel yaşlı Ömür uzak uyağım su Sarı kızlar indi bulansıza Şuna ahırı күңелім маңсу Yaraya bara güzel yaşlı Ömür uzak uyağım su Sarı kızlar indi bulansıza Şuna ahırı күңелім маңсу Sarı kızlar indi bulansıza Şuna ahırı күңелім маңсу Шулай итеп саубулашырга да вакыт килеп җитте, дуслар. Бүгенгә бездә шушындый музыкаль яңалыклар. Күбрәк мәгълүматны TMTV каналының официаль социаль челтәрләрендә белә алырсыз. Бер атнадан нәкъ шушы вакытта күрешербез. Мин Ранил Нуриев сезгә татар эстрадасының яңадан-яңа мәгълүматларын җиткерермен. Һәм инде әлбәттә, музыкаль биеклек тапшыруының йолдызлы унлыгын бергәләп билгеләрбез. TMTV каналы белән бул. Бездә барлык татар эстрадасы. Әлегә пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.